Біз теге журналистикада баштаймыз. Әлі тәжірибе болмайдыр, тырышадырық енді біздің оқысынлар деп шындай қызық нәрсе. Мәселен, білесің, Московский комсомольцы вақытында, Комсомольский правда, ол бигерәк та 90 елларда бигерәк та шындай қызық бір вақиғаны язырға тырышалар. Танқитлә бір ясаң, вы вот еще время ищите жареные факты. Шулай деп әйтәләр, мәселен, журналистларға бізге танқит яратмыйшы әйтәләр, менә все время жареные факты норовите деп. Менә шуны әйтәсе килә, ул менә хәзердә теге беләсез инде хәзерге вакыйгаларны, менә ике хөкүмәт, ике ил, ике дәүләт арасында нинди мөнәсәбәтләр үзенә. Сезгә инде турыдан-туры әйтеп тормыйм, сез инде акыллы кешеләр аңладыгыз. Шуны әйтәсе килә. Шун темага, мәсәлән, кешеләр хәзер бик күп кеше булды. Интернетка кирсәң, Фейсбукта тулы, Одноклассниклар тулы, алар видеолар куйган. Әллә инде шул теге политологлар, төрле сәясәтчеләр, төрле, әллә кемнәр сөйлиләр, фикерләр белән уртаклашалар, халык карый, әйтәм. Нәрсә абау ди, нәрсә диләрме? Нәрсә астагфирулла диме? Нәрсә дип әйтергә белмим инде. Ни шу вакытта шун хәтле ул кайсы вакытта ярты сагать, 1 сагать, 2 сагать, әллә бер 2,5 сагать бара турыдан-туры эфир. Шуна ни хәтле халык карый, әйтәм. Кем эшли икән, әйтәм, уйлап торам, әйтәм. Кем эшли икән? Менә һәммәсе шул ни. Яри ул теге машина йөртеп китеп барамы, тыңлап торамы? Кайсылары бит мәсәлән да видеода күрсәтәләр алар, мәсәлән. Шуны бик күп кеше карый, әйтәм. Кара, халыкның буш вакыты күп икән, бигрәк тә. Аннардан да катлаулырак инде мөһим әһәмиятлерәк инде нәрсә әйтәсе килә. Һәр кешенең аңы анарга таләп итеп тора, яңалык кирәк, фикерләр кирәк. Чөнки менә ашказан кешен эшләп торырга тиеш кайсы вакытта. Вакытыннан мәсәлән эшләмәсә бит ул инде нәрсә инде урысча әйтмеши, пищеварительный соки, ул әйтә, желудок сам себе переваривает, шуннан язва була. Шул шикелле кешегә мәсәлән кирәк, бер вакыттан бер вакытка мәсәлән бер фикерләр кирәк, анарга шул теге утка имеш сүнепмәсен дип, мәсәлән, ялкыны бетмәсен инде, пламя урысча әйтмешни, утын ташлап торырга кирәк. Шуңа күрә фикерләр, бер яңалык кирәк, тагы бер тема кирәк, шуның турында сөйләшеп, фикер алышырга кирәк. Шунда инде кеше шул башы эшләп торырга тиеш. Чөнки аны ул дөньяда яратылган инде шундый мие баранын, ул уйлый ала, аны сәләте шундый бар, теге хайваннарга караганда. Шуңа күрә кешегә гел берни нәрсә турында сөйләргә кирәк, ул уйларга тиеш, үз фикерләре. Мәсәлән, менә сезгә кайсы вакытта менә шул ишетәсез сөйләгәнне. Сез инде мөмкинлегегез бар туктатырга да, бер фикер сезнең башкага кирде, аны уйларга кирәк. Әле бу вакытта язганнар, Госдуманың бер иптәше немеш, ул әйткән, у меня есть мысли, я ее буду думать дип. Журналистлар көлгәннәр. Нәрсә көләргә беләсез? Кайсы вакытта менә бу бер фикер башка килә, берне тыңлап торасың шул политологларны, үзең фикерен, уен, әллә бер нәрсә искә төшә, бер кайсы борынгыда булган вакыйга, нәрсә имеш, хәтереңә килеп чыга. Ул вакытта инде ул прямой эфир булмаса, туктатасың да, бераз уйларга кирәк, шуны искә төшереп, уйлап шул фикерне ятасың. Шуны әйтәсе килә. Ул бәлки менә шул нәрсәдер сезгә искә төшерә дә, ул чакта сезгә кирәк аны уйлап бер нәтиҗәгә килергә, мәсәлән. Кызганычка каршы менә тормыш кызу шундый. Монда калабалык диләр инде, кеше күп, мәсәлән, төркләр шулай диләр. Кызу тормышына күрә кеше хислары тиз уянып китә. Менә фикер ул, кызганычка каршы теге татарда әйтәләр бит, нәрсә ди, акыл арттан бара ди, ачу алдан бара ди, акыл арттан бара ди. Шуңа күрә ул теге тормышта кеше мен уйламыйчы, гел кирәк шул уйлап, мәсәлән, шул аптырата кайсы вакытта бер кеше шалтырата да, кисәк ничек кызганыч,
ашыгыч рәвештә тотына, бер нәрсә сиңа әйтергә, менә шуны эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк, нәрсә дип, шул ук синнән җавап көтә, ризалыгыңны бәйләнә, синең ризалыгыңны көтеп тора. Син инде ул синнән теге бәйләнмәсен дип ризалыгыңны күрсәтсәң, ул соңнан башыңнан төшми дә сине гел итә. Һәр эшне уйлап карарга кирәк. Кайсы вакытта шулай була ул, менә. Хатта ул теге кеше синнән таләп итә, әйдә менә моны эшлә әле. Уйлыйсың, башта әйтә торган җавап бер аргументы килми кызганычка каршы. Соңдан уйлап, шуңа күрә әйтәсе килә, ул һәркайсыны теге әти мәрхүм әйтәдер, уйламыйчы әйткән ди, ширләмичә үлгән ди. Ул инде татар халыкта әйтем дә бар инде шул, әйтәсе килә бездә. Мәкаль диләрме, әйтемме, кемдә шулай дип әйтәләр инде. Шуңа күрә күп нәрсәләрне менә тормышта да кайсы вакытта шул мин газетта эшләгән чакта аңладым, аны газетта син ничә тапкыр бер фикерне уйлап, матурлап чыгарасың. Менә мондый тәҗрибә булмагач инде ул башыңа нәрсә килә, тизрәк теге бер язучым әйткән ул фикерләр ди, кеше кебек ди, кайсылар ди менә киемне ашыгыч рәвештә киенеп, кайсылар юньләп киенмичә чыккычалар, өйнән чабып чыгалар. Шун кебек кешенең фикере дә ди. Менә хәзер шулай, мәсәлән, менә мин инде тик кайсы вакытта туктатып уйлап тик, кайсы вакытта әйтмәсәм, аблай күбесенчә инде тырышам ашыгыч рәвештә сезне шул фикер белән таныштырырга. Хатта шул кызу әйткән чакта сез аңласагыз, сез инде үзегезне акыллы кеше дип санагыз, чөнки менә ул кызу берсе сөйләсә, сез аны шул чакта инде аңыгызга сеңдереп барган мөмкинлек шундый булса, сезнең мөмкинлегегез, ул инде бик шатлыклы инде, сөйнечле дип уйларга була, чөнки ул менә сез башны эшләтә, ул милләргә бит шул эшләргә дә кирәк бер вакыттан бер вакытка, чөнки тормыш менә шундый кайсы вакытта көтмәгән җирдә көтеп тора. Ул сезнең гаскәрегез шикелле, менә мәсәлән, мигезне сәләте ул сезнең гаскәр кебек, иң көчле гаскәр, чөнки акыл ул гаскәр безнең. Тормышта менә бер куркыныч алда, яны нәрсә бер куркыныч көтә, нәрсә бер хатамы көтә, ниме, башыгыз мигез уйласа, шунда сез инде гаскәрегез әзер булып торып, сез шуны уйлап, ул сезгә шул нәтиҗәсендә әйтә, менә шулай үзеңне тотырга кирәк, шулай әйтергә кирәк дип. Шуңа күрә ул гел мөмкинлек булса, фикерне уйлап, мәсәлән, сезгә бер нәрсә сөйлиләр, аны уйлап, тагы тирәнрәк аны ничектер шул фикерне уйларга кирәк. Мәсәлән, ул бит кайсы кеше әзерләнеп, теге урысча әйтмешли, аргумент килеп чыга, инглиз инде халыкара сүз инде, урысча түгел инде, аргумент китереп чыгара, сез әзер түгел. Менә сезнең тәҗрибә булса, мигезнең ул теге акылыгызның, ул сез бәлки бер мизгелдән уйлап, анарга дөрес җавап бирәсез, кешене урынына утыртып куябыз. Теге татарда әйтәләр шул, ничектер шундый инде җавап бирәсез кешегә акыллы рәвештә. Менә инде спорт теленә күчерсәк, аударсак, мәсәлән, пинг-понг буламы, сезгә мәсәлән шул бер шарик урысча әйтмешли очып килә, сез аны кайсы яктан килеп оча, ул кайсы югарылыкта, кайсы сулданмы, уңнанмы, инде ерактан аңларга тиеш, чөнки тәҗрибәгез булса, шуны көтеп торасыз. Шуның шикелле әңгәмәдә дә, спорлашканда, менә бәхәсләшкәндә дә бик шул файдалы ул кирәк нәрсә, акыл гел, аны урысча әйтмешли тренировка булса, ул сез аны теге борынгыда заманда әйткәннәр острослов дип, аланды кешеләрне хөрмәт иткәннәр. Шул шикелле острослов, ул аның остроумие урысча әйтмешли, шуңа бик файдалы кирәк нәрсә ул. Иң мәсәскә сәламәтлектән инде башка шундый баш эшләгән ул акыл, ул байлыкларның беренче, икенче, өченче урында аларны шутласа да була. Акча ул әле теге миңа бер әйтте, хәзрәт инде ул ди, байлык бер айлык ди, белем мәңгегә, шуңа килә. Белемне үстерә кирәк, тәҗрибәне үстерә кирәк. Тормышта алар иң беренче ярдәм итәчәк сезгә. Алар сезнең киңәшчегез, алар сезнең дусларыгыз. Шуңа күрә шул гел дә алар белән аерышмагыз. Белем белән
дуслашып яшәгез, сау булыгыз.